Сорсыз Баграш ауылында хәзер ширкеу шаңы яңгырыячак. Биредә целительница Изге Ана иконасы храмы ачылды. Шул уңайдан илаһи литургияны Зей благочинный Вячеслав Атакай үткәрде. Халык дин әһелләре бу көнне зур түземсезлек белән көтеп алдылар. Шушы авылда туган бүгенге көндә мәрхүм Семен Большаков храм булдыру тәкъдиме белән чыга. Аның хыялын бер туган апалары дәвам итә. Зинаида Ивановна, Галина Ивановна менә шулай матди ярдәм күрсәтеп, алар значит төзү ремонт эшләрен үз өстенә алдылар. Инде без авыл халкы белән менә шушы ширкәүне бүтән җиһазлар белән җиһазландыру, тәре бабайлар белән җиһазлау бөтенесен үз өстебезгә алдык. Кайчандыр әлеге таш бина остахана аннары кибет хезмәтен үтәгән. 20-30 еллап буш торгач Семен Ивановичның туганнары авыл җирлеге ярдәме Сорсыз Баграш халкының зур тырышлыгы белән иман йорты итеп булдырыла. Я был свидетелем, как этот храм, так сказать, восстанавливался, потому что как он делался, как он созидался, много было потрачено усилий, времени, средств, чтобы этот храм был сегодня сооружен. Храмда литургия үткәрелеп, дугалар кылганнан соң чара иман йорты тирәсендә тәре йөреше белән дәвам итте. Тантанада катнашканнарны әлеге мөһим вакыйга белән кутладылар. Иман йортларына сукмаклар өзелмәсен иде дигән теләкләрен ишеттерделәр. Ширкәүне торгызуга зур өлеш кертүчеләр район башлыгы һәм җирлек башлыклары рәхмәт хатларына ия булдылар. Җирлек керәшен җәмгыяте бүләкләре дә тапшырылды. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Татарстан яңалыклары, Зей районы.